Ул авылда яши, эшли, көрәш белән шөгыльләнә. 5 ел дәвамында келәмнән китеп торырга мәҗбүр булса да, бүген янәдән сафта. Сүзебез теләче пәһлеваны Раил Мараков турында. Бүген ул көрәшчеләр сәхифәсе герое. Раил Равилович Мараков 1991 елның 5 июнендә Теләче районында туган. 130 килограммга кадәр авырлык үлчәвендә көрәшә. 2 тапкыр Татарстан чемпионаты, 2 мәртәбә Муса Җәлил, 2 тапкыр Данил Галиев исемендәге турнирлар призеры. 2014 елда Томскида узган федераль сабан туеның абсолют батыры. Билбау көрәше буенча Россиянең спорт остасы. Соңгы 5 елда ул келәмдә бөтенләй күренмәде. Сәбәбе 2014 елда алган җитди травма. Шушы 1 ел эчендә көрәш турнирларында исеме янәдән яңгырый башлады. Бүген инде тулысынча саулыктым, көрәшкә булган мәхәббәт кимемәде, ә киресенчә артты гына ди ул. Кан тартмаса җан тарта диләрме әле, Раилнең дә нәкъ шулай. Безнең нәселдә көрәш бар, минем мәрхүм бабай элек көрәш белән шөгыльләнгән, көрәшче булган, ул бик яшьтә үлгән. Абыем шулай көрәште. Хәзер минем малаем 1 яшьтән тула, абыйның малайлары шулай көрәшә. Көрәш белән кызыксынуы бала чактан 2003 елда Теләче районында Сәгыйд Ринятуллин призына үткәрелгән бәйгедә 3нче урын ала. Бу ярыш Раил Мараковны канатландыра, көрәшәсе килү теләге тагын да арта аның. Тырышып шөгыльләнә башлый, ләкин бар да җиңел генә бирелми. Яшьләр арасында көрәшкән вакытта 2 ел электән беренче крокта Абдуллин Арша егете Абдуллин Рустанга чыгып калдым мин. Теге менә бу минем беренче үкенеч булгандыр дип уйлыйм мин. Теге 2 ел электән беренче крокта ук бит ул. Беренче крокта теге аның веста зурак башка кешеләрне алган. Беренче дәсем менә шулай туры килде. Үкенечрәк булды менә вакытларда. Яшьләр арасында бик чыгып булмады. Ләкин ул бирешми. Остазлары Фәрит Салихов, Зөлфат Ибрахимов, абыйсы Илдар Мараковка бик рәхмәтле. Казан Федераль университетының физкультура факультетына укырга кергәч 5 ел дәвамында Татарстанның атказанган тренеры Вакыйф Дәүләтшин да шөгыльләнеп көрәшнең бик күп серләренә төшенә. Һәм нәтиҗәдә озак көттерми, төрле турнирларда, югары уку йортлары арасындагы ярышларда алдынгылыкны бирми. Иң зур җиңүе дип Томск шәһәрендә узган федераль сабан туйда абсолют батыр калуын һәм Волгоград өлкәсендә үткән авыл сабан туенда үз авырлыгында җиңүен атый. Көрәшеп уткан иң зур бүләге машина, тәкәләре берничә дистә. Ә көрәштәге иң зур өстенлеге дип һәр даим шөгыльләнеп торуын әйтә. Игътибар, алдагы мәгълүмат көндәшләр колагына. Көч булганда көрәшәчәкмен, келәмнән тиз генә китәргә җыенмыйм ди Раил Мараков. Теләче районының иске жюри авыл җирлеге башлыгы көн күреш мәсьәләләрен хәл итүдән тыш, авылларындагы көрәш үсеше белән дә һәр даим кызыксынып тора. Иске жюри авылында мәктәп бар, балалар көрәш белән шөгыльләнә. Тренерыбыз безнең Алмаз Сафин даими көрәш кружогын алып бара. Көрәш кирәк, көрәшкән кеше дөрес итеп игыла да белә ди Раил Мараков. Нәкъ тормыштагы кебек.